Татар сөйләшүчеләр, мәсәлән, алар проблемалар, алар бик охшаш. Мәсәлән, үз турында сөйләшергә, үз телендә сөйләшергә син minority. Һәм квирда булып син minority. Барыгызга да сәлам. Бу Into the Tatarverse подкасты. Һәм бүгенге кунак Марсель Ганиев, a.k.a. Татар Принц, блогер, тель-активист һәм квир активист. Сәлам, Марсель. Ничек син хәлләр? Хәлләрем яхшы. Хәзер Швециядә мин яшим. Монда кояшлы түгел, әмма ярый. Швециядәме яшисең? Хәзер мин Швециядә яшим, эшлим. Бу минем икенче ел Швециядә. Монда булып эшлим. Ашыймысың? Ашый, минем куркынычым шундый булды, чөнки Скандинавиядә ул шундый депрессив җир. Монда кояш та юк, Питер кебек. Әмма бу бит инде икенче ел башланды, һәм депрессив түгел, мин ашый, һәм минем эшем бик кызык. Шулай, Казакстанда да юк бик кояш. Әмма суык та анда юкмы? Юк. Казакстан ул Татарстан белән салыштырганда ул шундый бик зур ил. Һәм бездә дә климат ул бик төрле. Мәсәлән, мин бит үзем Казакстаннан, Коньяктан, кичкенә шәһәрдән, Кентау дигән шәһәр. Һәм бездә яңгыр яумый, мәсәлән. Бездә һәр көн кояшлы. Һәм бездә, мәсәлән, елда кар ява 2 көн гына. 2-3 көн шулай бездә ул бик җылы һава торышы. Әзрәк үзеңне сөйләд. Син кем булып эшлисең? Ул секрет булмаса инде. Минем исемем Марсель Ганиев, Татар Принц, Татар Принц. Мин үзем Казакстаннан, һәм мин Казакстанда Кентау шәһәрдә мәктәптә укыдым 18 яшькә кадәр. Аннары мин Астанада бакалаврда укыдым, chemical engineering, химиялык инженерияда. Һәм аннары Алманиядә һәм Швейцариядә магистратурада укыдым, һәм хәзер Швециядә биоинженер булып эшлим. Аспирантурада укым һәм эшлим ишетү аппаратлар белән, имплантлар белән эшлим, Biomaterials департаментта. Һәм тагын бер минем тормышымның өлеше бу активизм, татар теле белән бәйле һәм квир белән бәйле. Бик шәп. Синең беренче тел нинди булган? Русмы, казакмы, татармы? Минем гаиләдә минем әтием ул татар, минем әнием ул урыс һәм хакас. Әмма минем әниемнең бабайы ул хакас булды, әмма Сталин вакытында ул репрессияларда үлде, шулай без ул турында күп белмибез. Әмма Казакстанда туып үстеп, без русча күптән сөйләштек. Гаиләдә һәм минем туганнарым бик күп юк, татар туганнарым Казакстанда. Шулай минем татар experience бик limited булган иде. Һәм мин урыс мәктәптә укыдым, русча укыдым. Әмма балачакта, мәсәлән, безнең гаиләдә бер нинди гыйбарәләр татарча булды, көндәлек дәрәҗәдә. Мәсәлән, минем әтием нинди фразалар безгә әйтте. Бир куларын, ütне сөндер, өдәнгә куй, шекер, кил. Мин сине яратам, мин сине сагындым. Шундый эмоциональ дәрәҗәдә әти белән ул татарча булды. Әмма безне ул татар телен өйрәтмәде. Шулай мин 24 яшькә кадәр татарча сөйләшмәдем. Мәктәптә мин казак телен өйрәндем. Шул казак теле өйрәнү ул сиңа ярдәм бирдеме син татар телендә өйрәнгәндә? Татар теле һәм казак теле алар бик охшаш. Һәм шунлыкта минем казак телем ул бик яхшы булмады.
минем аңлау бик яхшы булды, әмма Кентауда яшаганда, шул Казакстанның Коньякта мин күптән казакча сөйләшмәдем, русча сөйләштем. Кентаудан Астанага баргач, мин казакча сөйләшергә башладым, чөнки анда, шундый кызык нәрсә, чөнки Астанада шундый күптән кешеләр русча сөйләшәләр. Һәм минем университетымда кешеләр русча сөйләшәләр, һәм казаклар аларда казакча белмиләр. Һәм минем шундый реализация булды шул вакытта. Минем казак телем бик яхшы, чөнки мин барысы да аңлыйм, һәм көндәлек дәрәҗәдә сөйләшә алам. Шулай мин Астанада булып, шундый, мәсәлән, башка казаклар, башка кешеләр Казакстанның Коньяктан килгәч, мин алар белән казакча сөйләштем. Шундый бәлесе күрсәтергә. Һәм шул вакытта мин балалар белән эшләдем, тьютер булып, укытучы булып, һәм алар белән казакча сөйләшергә башладым. Һәм татар телен өйрәнергә башлагач, әлбәттә, мине казак теле бик ярдәм итте. Әмма хәзер минемчә минем сөйләшү, татарча сөйләшү, казак теленнән яхшырак. Чөнки мин хәзер бик күп татарча сөйләшәм, IT белән, дуслар белән. Синең Швецияда күп бар татар дуслар, әмма син интернеттан, Zoom'дан сөйләшәсең, бәлки Казакстанда? Беркем дә юк монда. Монда Үзәк Азиядан да килгән кешеләр юк. Шулай мин беркем белән дә сөйләшмим. Бер кеше бар Мальмода, башка шәһәрдә, әмма мин аны бер тапкыр аны күрдем, очраштым. Шулай мин күптән татарча IT белән сөйләшәм, һәм кайбер дуслар белән интернетта. Һәм мин яна елга Казакстанга бардым, һәм минем дусларым Шаудан килде. Казакстанга килде, һәм мин шул ике атнада алар белән булып күптән татарча сөйләштем. Шундый йөрәгемнең майы булды. Мин белмим нигә, мине бик ошый татарча сөйләшергә. Бик күп нәтиҗәсем юк, әмма мин тырышам. Икенче кеше булып әйләнәсең татарча сөйләшкәндә, чөнки мин дә күптән татарча гына сөйләшкәнем юк, гаиләдә дә без сөйләшәбез русча күбрәк, һәм шуңа күрә тырышам инде. Бик күп оныттым, бик аз сөйләштем бөтен гомердә. Балачакта гына күп сөйләштем инде. Әмма мин өчен мин белмим, чөнки ул шундый бик кызык әйбер. Чөнки мине татар теле ул 5нче тел. Беренче тел ул рус теле булды, икенче тел инглиз һәм казак теле, икенче, өченче, дүртенче бу нинди тел булды, алман теле, һәм 5нче украин һәм тагын кайбер телләр, мәсәлән, арабча кичкенә сөйләшәм, һәм француз телендә, һәм аннары мин татар телен өйрәнергә башладым. IT белән мин электә татарча сөйләшмәдем, һәм шул татарча сөйләшү IT белән башлау ул бик авыр булды, чөнки минем эшемдә шундый эшкә хисем булды, кринж хисе. Чөнки гадәттә без русча сөйләштек, мин инде татарча сөйләшергә башлыйм, һәм минемчә ул кичкенә аз гына әтигә дә кичкенә авыр булды, һәм минә дә авыр булды, һәм безнеке татар телебез ул аерыла. Чөнки ул ничек татар телен өйрәнде, чөнки ул да Казакстанда туды, һәм аның әнисе һәм аның әтисе алар Татарстаннан, әмма аның әнисе ул белән русча һәм казакча сөйләште. Һәм
6 yaşta ул миңа әйтте, ул Ленин турында укыды. Һәм Ленин ул бик күп төрле телләрдә сөйләште һәм шуны укып минем әтием үзенең әнигә әйтте, син мин белән татарча гына сөйләш. Башка телләрдә сөйләшми. 6 yaşındамы? 6-7 yaşında. Һәм шул вакыттан башлап ул татар телен өйрәнде. Һәм мәсәлән, мин бит белмим, минем әтиемнең татар телен дәрәҗәсе нинди. Әмма минем дусларым шаудан килеп, һәм алар өчен татар теле ана теле, һәм алар миңа әйтте, ул синең әтисенең татар телен бик яхшы, ул камил сөйләшә. Native speaker кебек. Татарстанда да ул native speaker тапмысын инде хәзер. Авылларда гына бәлки. Минем шул кызык сорау бар. Ничек Казахстанда, анда да Татарстанда күбек, әмма ул хәзер инде суверен хөкүмәт. Шуңа күрә ничек аларның шул тел политикасы бара? Бик күп казахлар русча сөйләшә, казакча белмиләр. Ничек политика бара һәм әйтәләрме ул безгә кирәкми, ничек бара? Бездә тел сәясәт ул бик кызык, чөнки мәсәлән, Татарстан һәм Казахстан алып, перестройка вакытында Татарстанда тел ситуациясы ул яхшырак булды. Шул вакытта Татарстанда мәсәлән татарча сөйләүчеләр саны күбрәк Казахстан белән салыштырып булды. Казахстанда шул вакытта казакларның саны 39% булды. 39%, һәм шул 39%-та бик күп кешеләр дә алар казакча белмәде. Һәм совет вакытыннан соң әлбәттә безнең тел политикасы үзгәртте. Әмма хәзер дә мәсәлән Астанада, Алматта бик күп кешеләр русча гына сөйләшәләр, чөнки проблемалар юк, чөнки бөтен кешеләр дә русча беләләр. Һәм мәсәлән Казахстанның төньякта да күп урыс кешеләр яшыйлар, һәм анда да русча сөйләшәләр. Әмма безнең демография белән тел ситуациясы да үзгәртә. Һәм мәсәлән, мин Алматта булып, сервис алганда казакча гына сөйләшәм. Һәм бөтен кешеләр дә мине аный, һәм мине казакча җавап бирәләр. Һәм Татарстанда да булып, мәсәлән, мин Татарстанда 2 тапкыр гына булдым. 18 яшьтә, беренче тапкыр. Әмма шул вакытта мин үземнең татарлыгым турында бик күп уйламадым. Һәм татарча сөйләшмәдем. Икенче тапкыр ул 2 ел элек булды, 1,5 ел. Республикасы көндә август айында мин Татарстанда булдым. Таткуртфест шул вакытта булды. Һәм мин үзенә шундый принцип куеп, кешеләр белән татарча гына Татарстанда булып сөйләштем. Һәм шул вакытка кадәр ничек мин уйладым, Казанда беркем дә татарча белми. Юк, беләләр. Мине җавап кешеләр татарча бирәләр. Бөтен кешеләр дә аный. Һәм мәсәлән, наверное, бәлки 10% гына аңламады. Һәм 60% алар татарча җавап мине бирде. Әмма алар миннән мәсәлән сорады, син нигә татарча сөйләшәсең, сине бу нигә кирәк, бла-бла-бла. Һәм бездә Казахстанда хәзер шундый сораулар алар нормаль дәрәҗәдә кешеләр шул сорауларны куймыйлар. Бәлки
яш түгел кешеләр генә кем совет вакытында туып үскән, алар өчен алар әйтләр шундый әйберләр, мәсәлән, Казахстанның төньякта туып үстеп, руслар белән туып үстеп, алар әйтләр, о, мине казак теле кирәкми, бла-бла-бла-бла, әмма без өчен шундый нәрсә ул хәзерге вакытта нормаль дәрәҗәдә түгел, чөнки дәүләттә дә эшләп сәяси дәрәҗәдә дә эш булса, сине ике тел кирәк. Казак теле һәм рус теле, һәм ул шундый мәҗруби. Хәзер дә ике тел официаль була, рус та, казак та, юкмы? Юк, хәзер бер тел гына, ул казак теле. Ну, бездә конституциядә язылган рус теле ул язык межнационального общения, әмма ул государственный язык түгел. Анладым. Ничек синең активист эшләре башлаган, ничек син шуңа килдең активист булып? Ул башта квир активизмы башлады, әмма телдә активизм, алар бергә килгәннәр. Бергәләп килгән, чөнки алар минем identity белән бәйле, һәм мин үземнек активизм белән мин үземнеке identity күрсәтәм кешеләргә. Әмма, наверное, алдынан татар теле килде, чөнки ничек мин татар телен өйрәнергә башладым беренче урында. Мин карантин вакытында Казахстанга килдем, чөнки минем проект эшем Швейцариядә бетте шул вакытта, һәм мин Казахстанга килдем, һәм карантинда Казахстанда утырдым. Һәм шул вакытта, нәрсә эшләргә? Интернетта утырга, бала төрле әйберләр укырга, һәм мин бер канал таптым, ул Степной Навиоп кеше бар, Астрахан шәһәреннән, һәм ул антрополог, регионалист, һәм төрле милләт кешеләр, ул Рәсәйдә турган төрле милләтләр турында яза, һәм тел ситуациясе турында яза, һәм шул вакытта мин үземнең татарлыгым турында уйларга башладым. Һәм бездә өйдә бер китап, бездә өйдә кайбер китаплар бар, татарча язылган, яки учебники, самоучители, татарский самоучители. Һәм мин шул бер китапны таптым, һәм укырга тырышып алдым. Һәм минем шул вакытта мин анладым, мин белмим ничек татарча укырга. Чөнки казакча син ничек карыйсың, шулай укыйсың. Мәсәлән, татарча син ничек язасың? Бер. Әмма укыйсың бер. Әйе, син язасың китап. Әйтәсең китап. Казакча син китап язасың, китап әйтәсең, бер язасың, бер әйтәсең. Бездә шундый хәрефләр бар. К, Г, һәм ул бик уңайлы. Җиңел укырга. Һәм мин башладым төрле видеолар YouTube'та карау, мәсәлән, Булат Шәйминнең каналы таптым, һәм ул бик әйбәт, бик матур татарча сөйләшә, мине бик ошады. Һәм мин просто төрле материаллар татарча шул вакытта эзләдем, һәм минем сеңлем, племянница белән ничек татарча укырга, төрле фразалар укырга башладым. Һәм син, мәсәлән, татар телен өйрәнәсең, син дә өйрәнәсең, ничек Татарстанда татар теле сәясәт политикасы үтә. Һәм шул вакытта мин бүтән Татарстанның тел политикасы турында совет вакытыннан башлап хәзерге вакытка кадәр укыдым, видеолар карадым, ничек булып үтте. Һәм мәсәлән 2017 закон турында без белдек гаиләдә, чөнки шул вакытта, минем
әйтем, ул үзенне татар дип саный, һәм Татарстан турында без бик күп сөйләшәбез. Һәм шул вакытта без аны белдек, то, что в Татарстане отменяют татарский язык, обязательное преподавание. Канцелят просто, да. Biz аны кабул итмәдек. Чөнки без өчен ул нормаль дәрәҗәдә түгел. Без Казахстанда турып, казах телен өйрәнәбез. Нигә Татарстанда кешеләр татар телен өйрәнмиләр? Һәм шул вакытта, мәсәлән, әгәр син бу турында укыйсың, анда русскоязычные родительницы просят Путина отменить преподавание татарского языка. Уже просто понимаешь, насколько это кринжово. Һәм мин бүтән шул сәясәт турында укыдым, өйрәндем, һәм шул вакытта да аңладым, әгәр син татар телен өйрәнәсең, әгәр син башка кешеләргә шуны күрсәтәсең, ул да активизм булып эшли. Чөнки хәзерге дә вакытта, әгәр син Рәсәйдә булып, төрле русча түгел, әмма башка телләрдә сөйләшәсең, ул да активизм. Шулай, я. Баштан син информационный активизм эшләдеңме? Ничек син башладың? Нинди эшләр эшләдең? Мин шул вакытта Алманиядә укыдым, һәм шулай күптән бу социаль читләрдә активизм булды. Мәгълүмат белән бәйле һәм TikTok-лар мин ясадым. Әмма юк, минемчә бу кешеләргә бик кирәк инде. Һәм шул вакытта да кирәк булды. Әмма мәсәлән хәзер бу мейнстрим әйбер кебек. Чөнки сугыш башлангач бик күп кешеләр деколонизация турында сөйләшәләр, империализм турында сөйләшәләр. Чөнки шул сугыш ул беренче катта ул империалистик әйберләр белән бәйле, һәм шулай бу темасы, бу тақрib ул шундый мейнстрим әйбер булырга башланды. Һәм мәсәлән, кешеләр тырышып алар Рәсәй хөкүмәте белән диссоциациясы ясарга. Әмма әгәр син Татарстанга карыйсың, мәсәлән, нинди активистлар Татарстанда булды, һәм син аңлыйсың, бу активизм, он как начался, так он и продолжался. Үзгәрешләр булмады. Нинди кызык әйбер булды, минем аңлавымча, то, что закон 2017 года, он стал как триггером для многих. Потому что когда кто-то тебя сопрессит, подвергает тебя какой-то такой опасности, то ты понимаешь, что нужно защищаться как-то, и он стал триггером для большого количества активизма. И, мәсәлән, мин бер мәкаләне хәзер укыдым, тел активизм турында, то, что в России на данный момент культурные активисты, кемнең эш тел белән бәйле, мәдәният белән бәйле, аларның активизм, он становится очень политизированным. Хотят они этого, не хотят, но то, что под влиянием того пресса, который ведет российское государство, то, что сейчас, например, Татарстанның бәйсезлек турында сөйләшергә ул экстремизм. Вообще о любом национальном активизме, когда говоришь, это уже сепаратизм, да? Поэтому любой низовой активизм, он тоже становится очень политизирован. Поэтому, да, очень сложно разделить эти понятия. Миңа кызык да булган, ничек Европада карыйлар ул активизмларга, кызыкмауларга, шул Рәсәй деколонизация. Әмма бик кызык күбек минем тарафтан күренми. Шуңа күрә син иштән, бәлки син бер кешен белән сөйләштеңме, ничек алар уйлыйлар? Минемчә, алар монда Европада, мәсәлән, Рәсәй турында бик күп белмиләр, һәм Рәсәйнең империалистик, колониалистик политикасы турында да бик күп белмиләр. Алар да белмиләр то, что Рәсәйдә Татарстан бар, Бурятия бар, һәм шундый төрле регионлар. Специалист шул өлкәдә булса, ул белә, әлбәттә ул белә. Әмма әгәр без хәзер
карыйбыз, нинди ивентлар, мәсәлән, Европада үтә, Рәсәй белән бәйле, Рәсәйдәге оппозиция белән бәйле, алар аерылып бара. Бу беренче урында Рәсәйдән либералларга да кирәк аңлатырга. То, что Рәсәй ул урыслар гына турында түгел, ул башка милләтләрдә турында. Һәм шул процесс ул бара, әмма бик акрын бара. Yani biz аннан карыйбыз. Ну, и бездә, мәсәлән, минем нинди привилегиям бар. Мин Казахстанда туып үстем. Мин дә шуны уйладым хәзер. Ул шундый постколониаль җире. Бездә бәйсезлек җире, иле, һәм безнең тарих, мәсәлән, без аны баскаша укыйбыз. Мәсәлән, сине бәлки сорау, ничек синең тарих дәресләрен үтте, нәрсә турында сез өйрәндегез? Мин Мәскәүдә укыдым, мәктәптә. Шуңа күрә минем тоталь империалистик тарихлары булган. Мин ойлыйм, Татарстанда да күбек шулай булды, һәрбер учебниклар. Берәү инде әйдә әзрәк синең квир активизм турында сөйләшәбез. Нинди синең тормышы булган ул тарафтан һәм ничек хәзер Европада берәр активист эшлисеңме? Минем квир identity ул тел identity кебек. Һәм Казахстандык identity кебек. Мин өземнеке бер бүләге минемчә. Ну, әлбәттә, Казахстанда көньякта кичкенә шәһәрдә туып үстем. Һәм мәсәлән, минем шәһәрем, анда 60 мең кеше гына яши. Һәм шундый провинциаль тәҗрибә булды. Һәм минем гаиләдә дә минем әтием, әнием алар өчен минем queer identity ул да шундый начар, ну, бер нәрсә начар әйбер булды. Һәм минем аутинг ул яш вакытында булды, 15 яшьтә. Мин үзем coming out ясамадым, әмма минем абыем минем әтиәнигә әйтте. Ну, шулай хәзер 10 ел үтте. Хәзер дә барысы да яхшы. Әмма шул вакытта яшьлектә ул бик авыр булды. Ну, мәсәлән, мин queer identity-га карыйм. Нигә мин тел identity белән бер урынга куям? Чөнки queer кешеләр, татар сөйләшүчеләр, мәсәлән, алар проблемалар, алар бик охшаш. Мәсәлән, үз турында сөйләшергә, үз телендә сөйләшергә син minority. Һәм queer да булып син minority. Һәм бер нинди ксенофобия килеп ала. Һәм мин өчен бу бер бик кызыкай бер булды. Чөнки әгәр син тел активистлар турында уйлыйсың, татарлар турында уйлыйсың, беренче кергән уе татарлар дигән homophobic кешеләр. Чөнки ул ислам белән бәйле, алар шундый консерватив кешеләр. Кем татарча сөйләшә? Консерватив, алдан чыккан кеше. Әмма шунлыкта ул шундый түгел. Мин, мәсәлән, Татарстанга барганда, минем шундый күзләремнең ачуы, беренче иң мөһим, иң зур ачуым булды. То, что шул активистлар, шул бүтән кешеләр, алар queer friendly. Алар queer friendly, һәм алар да үзеннәр queer кешеләр. Яшьләрме алар? Яшьләр дә, яшьләр түгел дә. Ул төрле. Шул милләтчелек белән бәйле җәмәгать, алар бик ашык һәм бик friendly. Алар дуслык күрсәтәләр. Һәм мин өчен ул бик кызыкай бер булды. Һәм мәсәлән, мин queer активизм һәм татар активизм һәм казак активизм бергәләп кушып эшлим. Һәм
шул бүтән вакытта мине шундый хомофобик әйберләр бик күп язмады кешеләр. Мәсәлән, татарлар 2 тапкыр гына минемчә мине язды, бәлки 2-3 тапкыр, әмма бик күп түгел. Һәм алар мин турында бер нәрсә дә белмиләр, алар просто карыйлар, о гей, о татарча сөйләшә, мин язам. А так юк. Һәм ул бик кызык, шулай минем фикерем, минем уем Татарстанның татарларның хәзерге вакыттагы милләтчелек ул бик инклюзив. Һәм әгәр башка милләттән кергән кешеләр дә алар татарча мәсәлән сөйләшәләр, яки алар татарлар турында бик күп беләләр, алар да керә һәм сине барыбер. Һәм мәсәлән минем бер дустым бар, ул үзе Башкортстаннан, һәм ул татар. Һәм ул 10 ел Алманиядә яшый, Мюнхен шәһәрдә. Һәм ул манкорт. Һәм ул үзенне манкорт дип саный. Чөнки ул вообще татарча белми. Татарча белмәгән кеше хәзер ул кичкенә аз гына татарча сөйләшә, һәм аңлый, һәм бик күп өйрәнә. Әмма ул вообще шундый манкорт булган иде шул вакытта, һәм ул мине үзендәге тәҗрибә турында әйтә, һәм ул шундый манкорт экспериенс. Әмма татарларга барыбер сен үзеңне татар дип саныйсың, хәзер татар телен өйрәнәсең, сез безнең сообществога керәсең. Һәм минемчә ул бик кызык. Һәм мәсәлән мин үзем, мин квир активизм турында бик күп сөйләшәм. Мин татарлыгым турында бик күп сөйләшәм. Мин Казакъстаннан килгән урыс татар кеше. Һәм Татарстанга шул сообществога кергәч, җәмгыятькә кергәч, аларга барыбер. Беркем дә мине әйтмәде, син татар түгелсең, синең татар телең начар. Юк, син татар түгелсең. Беркем дә әйтмәде. У меня такое чувство, что принадлежу, да, принадлежности, чувство принадлежности. Бу мине бик ошый. Мин Татарстанда күптән яшәмәдем, һәм мин белмим нәрсә ул Татарстан. Мин Мәскәүне әйбәтрәк беләм. Шуңа күрә ул бөтенесен бик кызык миңа. Бәлки мин Башкортстанны да әйбәтрәк беләм, чөнки минем гаилә анда торды. Башкортстанны бик яратам, әмма мин беләм ничек татарларга начар була анда. Аларны башкорт белән язалар паспортында, переписта. Ул да империалист политикасы күбек. Бөтен кешеләрне булгатып, татарларны башкорт белән язарга, татарларны Татарстанда, әмма син инклюзив да буласың. Бөтен вакыт сугышырга булмый инде Татарстанда яшәгәндә. Һәм мәсәлән Татарстанда да шундый бар, то что башка милләтләр алар үзеннәке, татаризация происходит. Чувашларда, удмуртларда да бар. Әмма шул конфликт бар, башкортлар, татарлар арасындагы конфликт бар, алар шундый искусственный дәрәҗәдә киләләр. Чөнки мәсәлән бездә дә Үзәк Азиядә шундый конфликтлар бар. Һәм алар Совет вакытыннан килә. Һәм тагын бер нәрсә әйтергә мин телим. Мин белмим, син беләсеңме, белмисеңме, әмма Татарстанда мәдәнияттә эшләгән кешеләрдә арасында Башкортстаннан чыккан кешеләр бик күп. Язучылар, кем активистлар, сәясәттә эшләгән кешеләр, кем үзенне татарлар дип саный, һәм алар татарча камил, әйбәт, шәп сөйләшәләр. Һәм мин сурадым, мин аны минем дусларымнан сурадым, ничек шулай? Чөнки алар Башкортстанда яшаган кешеләр, һәм минем дустым мине әйтте, алар Рәсәйдә яшап,
ул бер сопрессив дәүләттә давление куялар, руслар куялар. Икенче дәрәҗәдә башкортлар давление куялар. Һәм шундый ике сопрессив механизмлар булып, алар үзеннәке активизм күрсәтәләр. То, что как борьба, көрәш кебек. Һәм шул белән Башкортстаннан шундый бик көчле, бик әйбәт активистлар чыгалар. Һәм бу бик аңлашылды, минемчә. Һәм бәлки хәзерге вакытта да сугыш шулай да эшли. Син өзеннеке тәҗрибә турында сөйләшкәнсең, син үзен Мәскәүдә туып үстеп, Мәскәүдә белем алып, хәзер гына үзеннеке татарлыгын турында шундый күп уйланырга башландың. Һәм син эшен татарлар белән белергә теләгәнсең. Һәм ул да бик кызык, чөнки ул шулай да эшли. Һәм бәлки Рәсәйдә торган милләтләргә ул кирәк. Шул сугыш бәлки шулай әйтергә әлбәттә булмый, кирәк. Әмма үзенне сакларга ул протест белән керә. Һәм мин дә карыйм, бик күп кешеләр хәзер татар телен өйрәнәләр. Һәм үзеннеке татарлыгын турында уйлайлар. Кызык булган, бик күп татарлар бит Төркиягә күчкәннәр хәзер дә, һәм Совет вакыты башлаганда алар да Төркиягә күчтеләр, һәм ул сейф зон кубик, һәм үзенне сакларга булмас инде Мәскәүдә хәзер. Шуңа күрә мин уйладым, кирәк китәргә, кайда китәргә? Төркиягә. Һәм анда минем татар теле дә ачылган. Мин үземне татар булып күбрәк аңладым. 20 ел Мәскәүдә тормышына күбрәк. Бу Рәсәйдә гына түгел. Чөнки бер шундый бик кызык ситуациясы булды. Үзбәкстанда мин Ташкентта булдым декабрь айында. Һәм бер ярмаркада булдым. Һәм мин ике кызны очраштым. Һәм алар мине тукталып мине әйтте: "Ой, исәнмесез, Марсель абый, без сезне Инстаграмда күреп", һәм алар мин белән татарча сөйләште. 15 яшьтә. Һәм аннары кичкенә татарча сөйләшеп, әзгән татарча сөйләшеп, алар инглиз теленә күчте. Һәм алар мине әйттеләр: "Без үзебез татарлар, Үзбәкстанда туып үстеп, хәзер татар телен өйрәнәбез". Һәм аның янында аның әнисе булды. Һәм алар мине әйттеләр: "Бу безнеке әнисе". Һәм мин әнигә әйтәм: "Исәнмесез". Һәм ул мине русча җавап бирә: "Ой, я по-татарски вообще не говорю". Һәм ул шундый бик кызык әйбер булды, бу ике төрле буынлар, поколение. То, что яшь кешеләр 15 яшьтә, алар хәзер татар телен өйрәнәләр. Һәм мин белән алар инглизчә сөйләшәләр, русча түгел. Аның әнисе мин просто исәнмесез әйтеп, мине исәнмесез әйтми. Просто говорит: "Мин просто русча сөйләшәм". Һәм ул бик кызык, һәм бәлки травма белән дә бәйле. Чөнки Совет вакытында шулай булды, русча сөйләшү. Совет вакытыннан ул килә. Руслар әйткән, бәлки Казакстанда да шулай булган, сез нишләп үзенең телдә сөйләшәсез, әйдәгез барыгыз да русча сөйләшәбез. Бездә Үзәк Азиядә татарларда 2 ел булды. Беренче ел ул руслану, икенче ел ул казаклану. Казаклану, төрекләнү. Һәм беренче ел белән барып, син русча сөйләшәсең күптән. Һәм әлбәттә күптән татарлар русча алган. Хәзер алар, әлбәттә алар үзеннеке исемнәр калган,
калып, бездә шундый әйбер Татарстанда кебек юк, син үзеңне татарлыгын исем белән күрсәтәсең. Рамил булса, Марсель булса, ба. Әмма алар бик күп русча сөйләшәләр. Тагын икенче ел ул төркиләнү. Син, мәсәлән, бик күп казакча сөйләшәсең, үзбәкчә дә беләсең. Әмма ул әлбәттә бик зур тренд түгел булды, чөнки шул вакытта, совет вакытында рус булырга ул беренче дәрәҗәдә булды. Әгәр син русча бик яхшы сөйләшәсең, син яхшы әйбәт эш табасың. Нинди синең планнар хәзер? Син берәр зур проектмы эшлисең? Шул Telegram-канал бик кызык бараласыз. Һәм бәлки синең гына проект булырмы, юкмы? Беренче урында минем эшем тора. Биоинженер булып эшлим, һәм ул да бик күп вакыт алып бара. Әмма әлбәттә мин үземнеке активизм хәзер шундый эш булып дип саныйм. Шул белән бәйле мин кайбер мәгълүмат активизм эшлим, мақалалар язам, блогта язам, һәм тагын да минем бер проект бар, ул карамаган проект, һәм ул казак квир проект. Без төрле кешеләрдән әңгәмәләр алабыз Казахстанда һәм Үзәк Азиядә. Әмма шул проект өчен әлбәттә Казахстанда булырга тиеш. Мин барыбер акчаны, мәсәлән, эзлим продакшн ясарга. Һәм ничек минем тагын бер эшемнең өлкәсе башланды. Мин июнь айында бер лекцияны бирдем Алман университетында тел политикасы турында. Һәм мин шул лекцияда Татарстан һәм Казакстан турында бик күп сөйләштем. Тел identity турында, тел сәясәте турында. Мин шул вакытта аңладым, что мине шул лекцияларны бирү ул бик ошый. Һәм аннары мин Грузиядә, Тбилисида бер лекцияны бирдем, Берлинда һәм аннары Алматта. Һәм шул лекцияны биреп, хәзер мин аңладым, что минем тикшерүем, исследование, ул хәзер бик зур. Һәм шул тикшерүдә мин ике телне алып, казак теле һәм татар теле, алар квир призмага куям. Һәм Казакстанда хәзер шул өлкәдә эшләгән кешеләр бар. Кем казак фольклорга карый, квир призма белән, кем казак телгә карыйлар, шул призма белән, әмма Татарстанда юк, беркемдә юк. Кем шул тел белән, квир белән турында ойлый яки яза, әмма гендер белән тикшерүләр бар, мақалалар. Һәм минем максатым бәлки хәзер төрле мақалалар язарга һәм шундый квир татар эшләргә. Бу бер өлкәсе. Икенче ул әлбәттә тел активизм, чөнки хәзер дә үткәндә дә бик күп кешеләр яза, ничек татар телен өйрәнергә була. Шунлыкта татар телен өйрәнергә ул авыр түгел. Интернет булса, ул вообще авыр түгел. Бу да шундый сәбәп булды, нигә мин татар телен өйрәндем, шундый тизрәк өйрәндем. Чөнки ана теле бу бер портал бар, бушлай Татарстанның хөкүмәттән килгән килеп чыккан проект. Анда бушлай дәресләр бар, Айда онлайн бик яхшы проект, Азатлык радиодан. Һәм без Булат белән төрле мәгълүмат кушабыз һәм бер Telegram порталына куябыз. Һәм тагын да төрле кешеләр бар, кем шул проектлар белән эшләр. Һәм мин хәзер аңладым, минем таныш кешеләр, кем татарлыгын белән эшли, алар бик күп бар. Чөнки мин көн сайын төрле видеолар карыйм,
төрле лекциялар карыйм, төрле китаплар укыйм, макаләләр укыйм. Татар фольклор турында, татар тел турында, татар identity һәм минем уем подкаст ясарга. Һәм бәлки сине сорау, син ничек шишеп куйгансың нинди телдә сөйләшергә. Чөнки минем проблема, мин белмим нинди тел сайлауга. Чөнки мин белгән кешеләр, алар күптән русча да сөйләшәләр, татарча да сөйләшәләр, инглизчә да сөйләшәләр. Һәм минем татар телем ул бик әйбәт түгел. Һәм мин белмим, ничек подкаст татарча үткәрергә. Мин да ойладым аны, әмма минем документаль режиссер булып опыты монда күчердем. Ничек уңайлы кешегә була шул телдә сөйләшәбез. Синең нинди тема була шул подкастның? Минем темам Tatar Modern Identity. Чөнки мин хәзер төрле тикшерүләр укыйм, төрле макаләләр укыйм, төрле кешеләр белән сөйләшәм. Һәм шул татарлыгы нәрсә ул, мин аны аңламыйм. Просто мин аңлыйм һәм аңламыйм. Чөнки аның күптелеге ушындый бик зур. Булат алып, Булат татарча бик шәп сөйләшә. Булат өчен татар теле ул ана теле. Булат Татарстанда туып үскән. Ул татар белән эшли. Булатның бик күп дусларын, кем татарлар бар. Булатның исеме татар. Һәм аның шундый identity problems юк. Ул просто татар. Татар кеше, кем татар теле белән шөгыльләнә. Тагын да бик күп төрле кешеләр бар. Мәсәлән, кем мин таныш кешем, ул еврей һәм татар. Аның әнисе татар, әтисе ул еврей. Ул Санкт-Петербургтан, әмма 5 яшьтә алар Алманияга күчте. Һәм ул Алманияда туып үсте. Һәм аның ишке төрө ул еврей. Бик еврей. Аның исеме Дина. Һәм ул да бик кызык, чөнки ул үзенне татар һәм еврей дип саный. Һәм ул өчен, мәсәлән, мин аннан сорадым, син өчен өй ул нәрсә? Һәм ул мине әйтте, мин өчен өй ул бу татар авылы, татар өйе. Һәм ул үзенне татар дип саный. Һәм ул татарча белми, әмма үзенне татар дип саный. Аз гына белә. Ул үзенне рус дип санамый, әмма ул русча бик яхшы сөйләшә. Һәм мин, мәсәлән, урыс, татар, Хакас, Казахстанда туып үстеп, һәм ул бик кызык, нәрсәдән шул татарлыгы, хәзерге татарлыгы тора. Һәм мин белмим, син карадыңмы, син карамадыңмы, син бер фильм бар, документаль фильм, Туган җир яки туган тел. Ул Европада яшаган татарлар турында. Юк, караган юк. Илшат Саетов бу фильмны вроде эшләгән. Юк, карамадым, карармын. Һәм анда алар төрле әңгәмәләр алалар төрле кешеләрдән, кем Европада яшый һәм үзенне татар дип саный. Һәм Бельгиядан бер кеше булды, ул русча сөйләште, һәм аннан алар сорыйлар, почему вы считаете себя татаркой? Һәм нәрсә ул әйтте? Мин чай эчәргә яратам. Просто я люблю пить чай. И просто identity, оно состоит из того, что человек любит пить чай. И һәм ул бик кызык. Бу бер өлкәсе. Икенче, тагын нинди тикшерүләр бар, академик тикшерүләр. Мәсәлән, Альфред Бустанов бер кеше бар, Шамил Оглу бер кеше бар, ул Казахстанда эшли, Назарбаев университетта, Америкадан чыккан татар кеше. Ул татар тарих белән шөгыльләнә.
төрле режиссерлар бар, мәдәният белән бәйле кем эшлейтен кешеләр. Һәм ул бик кызык алар белән сөйләшергә. Нигә аларның тормышы хәзер татарлыгын белән бәйле. Алар нигә татарлар турында төрле әйберләр ясыйлар. Мин хәзер карыйм, шул темалар турында сөйләшергә башлагач, мин бик узак сөйләшәм. Тукталмыйм. Ул бик әйбәт. Бик күп материал хәзер безнең бар. Рәхмәт сиңа бик зур, Марсель. Бик шәп сөйләшү булган. Хәерле көн сиңа һәм удачи. Я, рәхмәт, уңышлар. И сау бул. Дуслар, тыңлаган өчен рәхмәт. Яраткан платформаларда безне тыңлагыз. Киләсе эпизод бер атнадан чыга һәм сау булыгыз. Хәерле көннәр сезгә. Пока-пока.